Физкультура көне Совет чорыннан мирас булып калган күп санлы бәйрәмнәребезнең берсе. Ул 1936 елдан башлап август аенда билгеләп үтелә. Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, кыскасы, физик культураны, спортны сәламәт яшәү рәвешен яратучылар аны үз бәйрәмнәре итеп саныйлар. Шул уңайдан район мәдәният йортында чара узып, биредә гомерен балалар сәламәтлеген ныгытуга багышлаган. Һәр сабыйның күңеленә спортка карата сөю уяткан укытучы тренерлар, гомумән физик культура өлкәсенә кагылышлы хезмәт куйган алдынгылар мактау грамоталары, рәхмәт хатларына ия булды. Чараны район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитик һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рәмил Нурдинов котлау сүзләре белән ачып, бер төркем алдынгыларга Башкортстан Республикасының яшьләр сәясәте һәм спорт министрлыгының рәхмәт хатларын, Лилия Гафуровага шул ведомствоның почет грамотасын тапшырды. Шулай ук муниципаль район хакимиятенең рәхмәт хаты белән Павел Решетов һәм Илнур Әхмәтов бүләкләнде. Район үзәк дәваханәсенең дәвалау физкультурасы буенча инструкторы Әлфия Хакимова да сүз алып, үз теләкләрен җиткерде, фәһемле киңәшләре белән уртаклашты. Чараны район мәдәният йорты хезмәткәрләре Алмаз Шарипов, Айгөл һәм Вилнур Хәсәновлар башкаруында дәртле мотор җырлар бизәде. Релия Зарипова әзерләп алып барды. Ә инде кичен район үзәк стадионына спорт сөючеләр җыелды. Биредә волейбол һәм футбол буенча киеренке ярышлар узды. Әйтергә кирәк, спорт өлкәсенә безнең районда яхшы караш, шуңа да инде җиңүләр дә бихисап. Физкультурачылар көнен бәйрәм итү кысаларында 6 августта Илеш районының хәвескәрләр командалары арасында футбол буенча чемпионат узды. Бер ай дәвамында барган чемпионатта 9 команда – Штурм, Иштау, Red Bull, Звезда, Бумер, Орион, Химка, Оптовик һәм Олимп командалары катнашты. Барлык уеннар нәтиҗәләре буенча беркетмәдә беренче урынны Штурм командасы, икенче урында Red Bull командасы, өченче урында Оптовик командасы. Әйе, спорт белән шөгыльләнү ихтыяр көчне арттыра, түземлек, максатыңа ирешә белү кебек матур сыйфатлар тәрбияли. Ә хәзерге заманда иң кирәкле сыйфатлар бу. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.